Сәламәтләндерү лагерьләрендә җәй көне генә түгел, ә елның башка фасылында да ял итәргә була. Кама Артек пилот проектын башлап җибәрделәр. Аның уникальлеге шунда: балалар уку процессыннан аерылмыйча ял итәләр. Дәресләр мәктәп расписаниесе буенча уза. Бу хакта киләсе язмада. Камский Артек стоит. Укытучы да үз урынында, балалар да парта янында дәрестә утыралар. Каршыларында дәфтәр китаплары. 36-нчы мәктәп укучылары өчен уку көне рус теле дәресеннән башлана. Моннан тыш планда технология фәне дә бар. Барлык дәресләрдә мәктәп расписаниесе буенча уза. 3 смена дәвамында шулай. У нас вчера была математика, английский и литература. Вечером был квест, а потом мы пошли на дискотеку. Балалар лагерга үзләренең сыйныф җитәкчесе белән бергә керә. Форматтагы смена балаларга гына түгел, укытучыларга да кызыклы. Педагогларның дәресләрне башкача үткәрү мөмкинлеге туган. Эш программасы бик үзенчәлекле. Мы стараемся давать те задания, которые связаны именно с Артеком. Лагерьда ял итүче балаларга дәресләр кызыклы, мавыктыргыч булсын дип без тырышабыз. Алар бик теләп укыйлар. Төшке аштан соң балалар өчен лагерь тормышы башлана. Вожатыйлар төрле уеннар, осталык дәресләре, спорт бәйгеләре оештыралар. Смена 3 көн дәвам итә. Это вообще на самом деле профилактика выгорания как детей, школьников, так и педагогов. То есть это такой психологический момент. Монда укытуны ничек оештырабыз, ата-аналарга да, балаларның үзләренә дә бик ошый. Белемнәрне ныгыту өчен шартлар җитәрлек. Юллама бәясе 3 көнгә 350 сумнан аз гына артыграк. Калган сумманы Татарстан бюджетыннан түлиләр. Әлегә проект сынау режимында эшли. Шулай да хәзер инде бу проектның бик кызыклы һәм файдалы булуы турында әйтергә була. Ул һәркемгә дә ошый. Фарис Мөхәммәдов, Татарстан яңалыклары.